sikir. Ап. Ай. Ап. Ай. Шәп уйлап таптым мин. Тошы, бик куркыныч бит. Булай аякны ауыртырга да була. Әйдә сикергечтә сикерәбез. Әмма сикерткечтә дә бик сак булырга кирәк. Җитәр инде, Лёва. Бу ни бары сикерткеч. Теләсәң әйдә, сикерчек янына ашабыз. Үзең күрәсең, Тайрай. Ашабыз спорт иленә бергә. Теләйбез спортчы булырга. Ой. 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 Ай-ай-ай, күрегез ничек сикерә. Сикермәгез борын, сикер. Без дә хәзер рәхәтләнеп сикерәрбез. Малайлар, бер сикергечтә икәүләп сикерергә ярамый. Алай кызыгырак бит. Иху! Ярый, бүген сикерткечтә сикерә белмәүче ике сикерүче сикерә. Ой. Ой. Беренче кагыйдә. Сикерткечтә берешәрләп сикерергә. Ой, килешәм. Кулны гәүдәгә кысабыз. Афәрин. Хәзер сикергәндә гәүдә белән борылабыз. Туры басабыз. Икенче кагыйдә. Уртада сикерәбез. Кагыйдә. Күңелсез. Нишләргә икән? О, Лёваны куркатам. Сикерткеч астына керәм. Ой. Сикерткечкә менсәм, минем белән дә шулай булыр идеме? Өченче кагыйдә. Сикерткеч астына керү тыела. Бар да аңлашылды. Лёва, хаклы булгансың. Сикерткечтә сак булырга кирәк. Хөрмәтле тамашачылар, мин күп нокталар куям. Шунысы кызык. Әгәр сикерткечтә сикергәндә аякка сиртмә таксаң, ни була икән? Шаяртам. Мин кагыйдәләрне беләм. Шуңа сак кына сикерәм. Барын булдырабыз, барын астырыз. Мультсериал Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.